Әссәләмү алейкум вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү. Исәнмесез, кадерле иптәшләр, кадерле Рустам Нургалиевич. Беренчедән зур рәхмәтләремне белдересем килә бүгенге җыелышны оештыручыларга, бөтен Бөтендөнья татар конгрессына Милли Шура рәисе рәисенә Васил Гаязович Шахразиевичка һәм Башкарама комитет рәисенә Ринат Зиннуровичка зур рәхмәт сезгә. Мордовиядә республика территориясендә 750 мең кеше яши, шулар арасында 43 мең татар кеше яши. Эр эр эшмәкәрләре арасында татар милләте дә диеп бик күп. Минем туган авылым Аксюм авылы Ләмберә районында Мордовия Республикасында урнашкан. Авылыбызда 4 540 өй хуҗалыгы бар, 1700 кеше яши. Мин 2000 нче елда Юлдаш шәкәртен оештырдым. Безнең карамакта 2500 гектар җир. Без авыл хуҗалыгы культурасы үстерәбез. Бодай, арыш, ячмень, хуҗалыкта кирәкле инвентарь, техника, 500 баш атыбыз. Хәер, хәләл ризык җиткерүе цехы да бар. Анда 15 төрле колбасалар җибәрелә. Минем туган авылымда безнең Юлдаш дигән кунакханә комплексы һәм хәләл ризык кибете эшләп тора. 2007 елны елда туган авылымда бик матур һәм зур мәчет төзеттек. Аллаһның рәхмәте белән. 2017 елда сентябрь сентябрьдә сентябрь аенда Мордовия өлкәсендә оештырылды татар эшмәкәрләре клубы. Шул оешмада 42 татар эшмәкәре катнаша. Безнең эшмәкәрләрдә клуб оешмасында Мордовия өлкәсендә татар халкының традициясен, культурасын, татар телебезне һәм динебезне сакларга тырышабыз. Динебезне саклау юлында без нык катнашабыз үзебезнең муфтиялар белән Зәки хәзрәт Айзатуллинман һәм Илдус хәзрәт Исхаков белән. Мәчетләребезгә ярдәм бирәбез һәм дә Рамазан аенда зур ифтарлар уздырабыз. Шул ифтарларда 3 меңгә якын кешеләр катнаша. Шулай ук үзебезнең эшмәкәрләр клубында благотворительный фонд бар. Бик зур эшләр алып бара. Ярдәм бирәбез бик Ватан сугыш ветераннарына, балалар йортына. Без үзебезнең татар халкының һәм балаларыбызның саулыклы булуларын телибез. Шуңа күрә безнең оешма спорт спортка бик күп ярдәм бирәбез. Көрәш турында, футбол турында. Безнең татар балаларыбызның футбол командасы зур турнирларда беренче урыннар алып бара. Хоккей командабызда татар егетләре өч мәртәбә чемпион республика калып булды. Быел да финалга чыктылар. Биредә залда хоккей командасы капитаны утыра. Аның үзенең җиде баласы бар. Аның гаиләсендә беренче хоккейный пятерка булып чыкты. Ул кайда ул басарга сорарга буламы? Безнең капитан кайда? Ана, рәхмәт, Визар, рәхмәт. Һәр ел без Мордовия өлкәсендә 9 мәртәбә фестиваль конкурсы татар җырлар җырлы авылым тавышлары уздырабыз. Бу фестивальдә 200 дән артык конкурсантлар участвовать итә. Төрле номинацияләрдә республиканың бөтен татар авылларыннан тамашачылар меңнән артык җыела карарга бу фестивальне. Бөтен конкурсантларга бүләкләр тапшырып, бик зур рәхмәтләр әтеп уздырабыз. Бу ел, бу ел, бу елга ниятебез, Алла кушса, җәй көнендә 6 июльдә авылыбызның 350 еллыгына зур Сабантуй уздырырга. Барыбыз да, беренчедән, Рустам Нургалиевич, сезне дә, Васил Гаязович, Ринат Зиннурович, барчагызны да чакырам, безнең авылыбызга кунак итеп килегез. Без татарлар үз илебезнең һәм татар милләтебезне алга баруын, гөрләп чәчәк атуын телибез. Без үзебезнең эшләребез белән горурланабыз, татар халкының гореф-гадәтләрен, мәдәниятен саклап тырышабыз. Рәхмәт үзегезгә тыңлаган өчен. Рәхмәт. Шуңа күрә Бу безне кунакка чакыра килмәсләр дип, ә килеп төшсәк нишләргә кирәк булыр? Фестивалебезгә киләсез, Там җибәрдек. Сезгә бүләк Аяз әфәнде, сезгә бик зур рәхмәт. Без беләбез сезнең зур йөрәкле икәнегезне. Шуңа күрә Алла бирса, алда да шулай милләт өчен эшләп, җанып, ләззәтен табып, бергә озак-озак итеп эшләргә язсын. Мин язып куйдым, кунакка чакырды дип.